Кадерле тамашачылар, Туймазы дәүләт татар драма театрында яңа спектакль сәхнә күрүгә дә санаулы гына көннәр калып бара. Иҗат төркеме Александр Коровкинның Түтиләр комедиясын әзерләй. Булачак сәнгать әсәренең рәссаме, Рәсәйнең һәм Калмык Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Валерий Яшкулов. Спектакльнең режиссеры Салават Башкорт дәүләт драма театры баш режиссеры Зиннур Сөләйманов. Здесь надо немножко чтобы на телевидении на это не получится. Друг к другу подходите, получается, и определите немножко текст так, чтобы... Побежал к пирожкам. Біздің спектакль «Түтиләр» исемле пьесаның авторы Коровкин әфәнде, ул үзелә біздің республиканың сығышы бойынса икән, Өфө қаласында туып үткән һәм күп елдар Мәскәүдә эшләп төрле пьесалар менә байтак кына Рәсәй буйлап куела һәм менә бу пьеса уларның арасында «Түтиләр» исемле, русча әйтмешләр «Тетушки». Шул пьесасында бик шундай ниндейдер кызыклы рәвештә язылган, чөнки бunda комедия булуына карамастан, эсендә ниндейдер йөкмәткеле, шундай матур, зур мәгънә ята. Түтиләр улар картайып беткән булгалар да, уларга беркемдә игътибар да итмәй, улар менә шул иске өйдә яшәп яталар һәм был өйдә кем генә буны һатып алырга уйламай, уларга риэлторлар да килә, уларга үзләренең хакта булган племянниктары был өйдә һатып китәргә уйлыйлар. Картайып бетеп беркемгә лә кирәкмәй дип әйтергә була инде. Әмма ләкин менә уларның үзләренең менә шулай итеп ниндейдер тереметле, шундай матур ниндейдер мәгънәле яшәүләренә караганда микән шулай төрле фаҗигаға эләгеп китәләр инде. Менә бу пьесасында каплыгына башта бөтәһләмәй итте уйлый инде, алагында ул саклана инде әлбәттә, әмма ләкин менә шуның менән бәйле күп кызыклы урындар. Гомумән бу комедия положение дип әйтәләр, чөнки бunda менә шулай капыл килеп сыккан бер инде ситуациялар, безнең персонажлар төрлесе яшәргә, нисектер bundan сыгарга тырышып, кызыклы мәрәкәләргә эләгеп, мажараларды менән аша шулай итеп күренәләр инде. Кадерле тамашачылар, сезне заманча кызыклы спектакльгә көтеп калабыз.